Бүгінгі шығарылышыны біз Тотар дүниесінен башларбыз. Әмме Татарстаннан түгіл. Су басудан зиян көрген Оренбург, Курган һәм Омск өлкәләрендә милләттәшләребез қышқа әзірләнә. Быйылғы жәй Сибирьде ғаят яңғырлы һәм юыш килгән. Мында халкыбызның бер бәхетсіз, гел бәхетсіз дигән ғибәрәсе бик урынлы булыр иде. Тик милләттәшләр өмет белән яши. Беренче репортажыбыз Омск өлкәсеннән. Әбергүл, Олыбүрән, Әшәуән Себердәге иң борынгы татар авыллары. 2 елдан Әшәуән 800 еллыгын билгеләп үтәргә тиеш. Быел башларына төшкән бәлә татар авылларының язмышы да ул. Күченеп китәргәме, юешләнеп беткән йортны яңадан яшәрлек хәлгә китерергәме? Милләттәшләр икенчесен сайлый. Омскидан 550 чакрымда орнашкан Әбергүл ауылы. Олар янашасынан быйыл халкын күрсәткән ғырур Иртыш, Ишим елгалары ауга. Гезлар узып ташу күптән китсә дә халыкка тынычлык юк. Йылы яңгырлы килгән, яумаган көне юк диләр. Язгы ташудан юешләнгән йортларына айлар буе киптерә алмыйлар. Иртыштә басты, безнең озерабыз бар, менә озерабыз басты. Моторный лодка мен ауыл өчен дә йөрделәр. Әле үйгә керәлмей торатык менә без. По сей день. Безнең өйдә 80 сантиметр су чыкты. Идәннән кортып. 17 майда ауылдан чыгып киттек. Хәзерге вакытта әле үйдә яшәйбез, без туганнар безне приютили. Ауылда 185 хуҗалык бар. Йортларның кайберләрендә яшәрлек, икенчеләрендә юк. Дымлы булгач күгәрек барлыкка килә. Бакчалар, болынкырлар су астында. Җир юеш булганга керә алмыйлар. Яшелчәдә утыртырлык түгел, пешенде әзерләп булмый. Быйыл бөтен дөнья татар конгрессы бу авылларга 4 мәртәбә ярдәм алып килде. Июль уртасында азык-төлек, бәрәңге, майлар, ишә торган су китергәннәр иде. Бу юлы урын җир тараттылар. Здоровья вашим близким. Всегда рады вам. Хотелось бы, конечно, встречаться при других условиях. Мы надеемся, что мы справимся. Бүтін проблемларны решим. Как говорится, Алла берет столько испытаний, ничего син выдержать может. Аулга инде бірнеше район біркітілген, мына жетекшілер бәсі ештік. Бұл адна ұзағында сізге мында түзушілер келіп, кімге қойда нәрсәшілерге екенін қойылған. Кенші әйбір тағын мына ол тезден барып қыш келіп жетешек ұтым мәселесі. Халық белән очрашуларда Омск өлкәсе хакимиятеннән вәкилләр катнаша. Салкыннар башланганчы йортларны киптереп, яшәргә яраклы хәлгә җиткерергә кирәк. Кайберләренә мичләрне яңадан саласы була. Чөнки бу якларга газ кермәгән. Күпләрнең утыннарын ташу агыза, әзерләп тә булмый. Кышка 4-5 машина утын китәделәр. Терлек тотучыларга пешене, саламы кирәк. Авылның мәдәният йорты кибете яраксыз хәлдә. Төрле төбәкләрдән аларга пешен һәм салам белән ярдәм күрсәтеләчәк. Төп проблема хәзерге вакытта ул да булса төзүчеләр табу һәм менә әйткәнемчә мичләрне, морҗаларны җиткерү өчен осталар табу, белгечләр табу проблемасы бар. Шуңа күрә инде башта бу чыгу юллары өлкә хөкүмәте тарафыннан төрле юлларга мөрәҗәгать ителде. Ишим су астында калган тагын бер авыл Олы Бүрән. Борчулары шундый ук. Иң кискен торган мәсьәле ишә торган су юк. Менә бер менә монда колодец утыра, иң монда бер колодец утыра. И все, больше су юк, менә бер гайл пулы. Монда ишимдан, ишимнан ачкалы карасын, бляс бит. Всякий зараза газа. Су күтәрелгәндә 2 кое, 2 зират, бәдрәфләр дә су астында тора. Мал туар үлә, кое су шәрлек түгел. Беренче 2 ауылдан айырмалы буларак Шәвендәгеләр тернәкләнеп килә. Ауылдагы 200 йортның яртысы су астында калган була. Ну, Аллаға шүгір, қазір как бы су түшті, су кетті. Ну, қазір как бы мала-мала лучше. Мала лучше болды. Вот как бы и приезжает как бы қазір бізге волонтерлар, кімдер, МЧС помогает каждый день сушит. Омск өлкәсе губернаторы күрсәтмәсе буенча һәр авылга районнар беркетелгән. Айрым бригадалар туплап, аларны чистартырга, төкләндерә башларга тиешләр. Очрашуларда күтәрелгән мәсьәләләрдә исәпкә алына. Алар Омск өлкәсе җитәкчелегенә җиткереләчәк. Иртыш буй сабан туена дип Татарстанның Яшелүзән районы әзерләгән утарны да ярдәм өчен тотачаклар. Зур йортны Әбергүл авылы мәдәният йорты кичкенәсен кибет итеп куярга җыйналар. Мәчете Буршречи районындағы Тотар утарына китешек, қолған құрылмаларына Эшеван ауылына жібереләр.
Люцина Тфулина, Гульнас Сайфетдинова, Лейсина Садрадинова, Владимир Гурьянов, Одомнар.